Дәресебезне башлыйбыз. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгин. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ. Бүген безнең 46 хадис. Ягъни өстәмә килә торган хадисләрнең инде ничәнчесе була? Дүртенчесе, шулай бит? Дүртенчесе. Нинди галим шушы хадисләрне тагын имам Ән-Нәвәви китабына өстәгән? Хафиз Ибн Раҗаб. Әйе, Хафиз Ибн Раҗаб. Ягъни тагын үзе кирәк санаган мөһим булган хадисләрне өстәгән. Һәм барлыгы 50 хадис була инде. Ул бит инде иң кирәкле хадисләр дигәч, ягъни шәригать өчен, кешегә аңлар өчен шушы хадисләрне өстәгән, калганнары кирәкми дигән сүз түгел бит инде. Һәм гомумән хадисләр бит инде алар 40 кына да түгел, шулай бит? Алар меңләгән, хәтта миллион. Мәсәлән, Имам Әхмәд миллион хадис белгән яттан. Имам Әхмәд нинди э, көчле. Ләкин алар инде сортировать иткәннәр аннан соң аны. Сортировать иткәннәр ничек? Ягъни иң көчлеләрен, теге сахих булганнарын шулай сортировать иткәннәр аннары. Бүген имам Бухари хадисләрнең җыентыгында килә торган э, чираттагы хадис Әл-хадису садису вәл арбаун. Гарәпчә 46 хадис атала исеме куллу мускирин харам. Һәрбер исерткеч харам дип атала. Һәрбер исерткеч харам. Без бер караганда моны бит инде без теге узган идек, әй бит комментарийлар биргәндә үткән дәресне аңлаткан вакытта исерткеч сату, үләксәне сату турында бит инде уздык, шулай бит? Сыннарны сату һәм дуңгыз ите сату харам икәнлеген узган вакытта аны без инде аны аңладык. Һәрбер исерткечнең харам икәнлеген. Буның исеме куллю мускирин харам. Ягъни анарга аракы дип язмаган булса да, аракы дип язмаган булса да, алкогольный напитки дип язылмаган булса да, исемнәре матур булса да, эчү, ягъни харам адәм баласына, мөмин мөселман кешегә. Әлбәттә, бөтен кешелек дөньясы өчен харам инде ул. Ләкин Аллаһ Тәгалә тыйган Коръәндә һәм элеккеге булган китапларда да, Гайсә пәйгамбәргә иңгән китапта да алар аны үзгәртеп кенә христианнар безгә ярый дип әйтәләр. Хәтта ничек була сыра, э, кызыл сыра, вино, кровь Христа дип э, булочканы манчып, э, кровь Христа дип, ну, ниндидер ни ощущение инде үзләренә карата шушындый. Аларның китапларында да, ягъни Гайсә пәйгамбәргә иңгән китап, Инҗил бит инде, анда да бөтен одурманивающие әйберләр бөтенесе харам дигән, дуңгыз ите дә харам. Ул Коръәндә генә мөселманнарга гына түгел. Шуңа күрә аңларга кирәк, элеккеге э, диндәгеләргә дә ягъни харам булган ул. Һәм шулай ук Коръәндә дә Мөхәммәд өммәтенә дә харам булган. Аны харамны хәләлгә чыгарырга ярамый. Әйтергә кирәк шушында, җәмәгать. Әгәр дә бер кеше исерткеч турында сүз барамы, дуңгыз ите турындамы, теләсә нинди харам хакында сүз барган вакытта, әгәр дә ул аны харамны, тыелганны, ачыктан-ачык тыелган әйберне хәләл дисә, ярый дисә, ул бик куркыныч әйбер, ул ислам диненнән кешене чыгара. Ул кеше мөселман булмый. Менә мин, мәсәлән, мин, мин Аллаһыга ышанмыйм дигән кешегә без инде әйтәбез, Аллаһыга ышанмыйм дигән кеше ул бит инде кәфер була, шулай бит. Ахирәт көненә ышанмыйм дигән кеше кәфер була. Шулай ук харамны харам түгел дигән кеше дә кәфер була. Шуңа күрә нинди генә әйбер булмасын, Хәләл берәр әйбер ачу сәбәпле, берәр нинди сок, әй бит, берәр нинди сок. Менә балдан ясалганмы ул? Менә элгәре ачы бал ясаганнар, эчкәннәр, әйме? Ачы бал. Хәтта теге нинди спектакльдә ул, Әлдермәш спектаклендә теге көлү инде, диннән көлү инде килеп чыга. Бүтән нәрсә аңлатып булмый, теге эшләпәсе белән каплап, Аллаһ Тәгалә күрмәсен дип әйтеп, икәү Әлмәндәр белән чөмерәләр бит инде теге нине. Нәрсәле самогон, ачы бал, ачы бал. Бу моның бер нәрсәсе дә юк кебек иттереп шушылай итеп күрсәтәләр бит инде. Инде гөнаһлы әйбер түгел кебек шушылай. Балмы ул яки кымызмы? Кымыз. Әгәр дә исертә торган булса, ягъни эчәсең, мәсәлән, бер кашык кабасың да, мәсәлән, э, исермисең ул әйбер белән. Әгәр дә күбрәк эчтең икән, исерәсең икән, ул әйбер харамга әйләнә. Алма согы булсын, виноградныкы булсын, ачы бал булсын, хөрмәдән ясалган булсын. Берәр нинди, юк, кымыз э, э, харам түгел ул. Әгәр шундый исерткеч дәрәҗәсенә җитмәскә тиеш ул. Исерткеч дәрәҗәсенә кымыз бит хәләл бит инде, кымыз. Әйе, хәләл кибетләре сатыла. Шуңа күрә дөрес аңлагыз, кымыз ул хәләл, ләкин андый ачытып, э, менә шундый брожение ясап, шундый исерткеч хәленә китерелгән булса, әлбәттә, инде ул ярамый. Мәсәлән, кояш кызуында тора, ул инде аракыга әйләнә аннары. Бу хадис башлана Ган Әби Бурдә. Ган әбихи. Әбу Бурдә дигән сәхабә әтисеннән риваять кыла, әтисе әйткәнне. Ган әтисе кем? Әтисе Әбу Муса әл-Әшгари. Әбу Муса әл-Әшгари. Икесе дә болар сәхабәләр, аталы уллы. Димәк, бу хадисне китерә кем? Әбу Бурдә. Әбу Бурдә дигән сәхабә әтисеннән китерә шушы хадисне. Әннә нәбия саллаллаһу алейхи ва сәлләм бәасәһу иләл Йәмән. Аллаһ илчесе ди, Әбу Муса әл-Әшгарины җибәргән Йеменга, Йемен. Йемен дигән илгә җибәрә, илче иттереп. Йемендә кемнәр яшәгән? Христианнар яшәгәннәр. Һәм шул вакытта Әбу Муса әл-Әшари пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән сораган. Андагы яшәүче кешеләрнең эчә торган эчемлекләре хакында. Фәсәәләһу ан әшрибәтин туснау фиһә. Туснау биһә. Шушы илдә, Йеменда, Йемен илендә эчелә торган, ясала торган эчемлекләр хакында сораган. Фәкалә вә мә һия. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, ә нәрсәләр хакында сүз бара ди. Нинди нәрсәләр турында, нинди эчемлекләр турында сүз бара? Калә әл-битгу вәл-мизру. Ике төрле эчемлекне әйтә. Аның инде безгә гарәпчәсе кирәкми. Әл-битгу вәл-мизру. Хәтта Әбу Бурдәдән радияллаһу анһу сорыйлар, ә нәрсә соң ул дип. Вә мәл бит'у, нәрсә ул шушы эчемлекнең бер төре? Хәтта гарәпләр үзләре дә сораганнар, нәрсә ул? Менә бу эчемлек. Әл бит'у вәл мизру ике төрле. Калә нәбизул асәл. Балдан ясалган эчемлек дигән. Балдан ясалган эчемлек. Вәл мизру нәбизу шагыйр. Ә мизр дигәне, мизр дигәне, аның арпадан, арпадан ясалган эчемлек ди. Арпадан ясалган эчемлек. Шул вакытта пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Факалә Куллу мускирин харам ди. Һәрбер исертә торган әйбер харам дигән. Һәрбер исертә торган әйбер харам. Ягъни ул балдан ясалганмы, арпадан ясалганмы, бодайдан ясалганмы? аерма юк. Әгәр дә ул исертә торган әйбер булса, ул харам ди. Равахул Бухари. Бухари, имам Бухари риваять кыла. Менә кешеләр сорыйлар, нишләп соң ул харам булсын, ул ипидән ясалган бит дип әйтәләр. Виноградтан ясалган бит ул дип әйтәләр бит инде. Виноград хәләлме? Хәләл болай. Виноград хәләл. Хөрмә хәләлме? Хәләл. Хәләл. Бал хәләлме? Хәләл. Әле бал турында бөтенләй. Аллаһ Тәгалә бит инде ике төрле әйберне шифа дип әйткән Коръәндә. Шулай бит? Ике төрле генә әйберне шифа дип әйткән. Берсе, үзегез беләсез, бал, икенчесе Тмин кара. Юк, тмин турында Коръәндә әйтелмәгән. Коръәндә димин. Коръәндә ике төрле әйберне шифа дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Зәйтүн маемы? Юк. Тагын нинди мисал? Юк, алар бөтенесе шифалы, бөтенесе яхшы. Коръәндә, Коръәндә ике төрле әйберне шифа дип әйтә. Берсе Хөрмә, финик. Юк. Су. Юк. Берсе бал бит инде, әйме? Менә бал Коръәндә. Мин сез әйткән әйберләр кайберләр Коръәндә дә бар, ләкин Аллаһ Тәгалә аларны шифа дими. Шифа дими. Аларны хөрмәтле җимешләр. Анда гранатны да әйткән ул, зәйтүнне дә әйткән, тинне дә әйткән. Хәтта хәтерем ялгышмаса, бер япон галимнәре микән инде, хәзер дөресен генә әйтә алмыйм. Менә ди, кешенең организмы яхшы функционировать итсен өчен, дип әйткәннәр, көн саен кирәк анарга, дип әйткәннәр, алты зәйтүн, алты зәйтүн һәм бер тин. Нәрсә ул тин? Инжир. Һәм карасаң, Коръәндә кабатлана алты тапкыр, алты тапкыр зәйтүн, зәйтүн. Һәм бер тапкыр гына әйтелә тин, инжир. Хәтта саннары да аларның ниндидер бер роль уйный. Саннары, хикмәт. Бу алар галимнәр бит инде исбат иткәннәр. Менә һәр көнне кешегә алты зәйтүн һәм бер инжир кирәк дип әйткәннәр. Ә Коръәндә шушы ук сан белән килә шушы җимешләрнең саны. Тин ул бер генә тапкыр әйтелә Коръәндә. Вәт-тини вәз-зәйтүн. Ягъни бу инде нәрсә икенче әйбер инде. Ләкин мин шушылай сораулар белән сезне әзрәк азаплыйм, аннары истә кала ул. Нинди Коръәндә ике төрле әйберне Аллаһ Тәгалә шифа дип әйткән, берсе бал, икенчесе А? Кабакны әйттегез. Юк. Кабакны дөрес э, Юнус алейхиссәламгә э, Аллаһ Тәгалә үстергән. Шулай бит? Балык карыныннан чыккач. Тамыр бит инде теге нәрсә соң? Юк, ярай әйтәм. Икенче, икенчесе Коръән шифа. Коръән үзе шифа. Коръән үзе шифа. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва нуназзилу минал Куръани ма һуа шифаун. Коръәннән ди, без ди шифа булган аятларны иңдерәбез ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Ва нуназзилу минал Куръани ма һуа шифау ва рахматул лил муъминин. Муъминнәргә Аллаһ Тәгалә ассызыклап әйтә. Теләсә кемгә ул ди шифалы түгел ди, муъминнәргә шифалы ди. Кәферләрнең, монафикъларның, мөшрикләрнең күңелләренә ул шифа була алмый, чөнки күңелләре томаланган, барып җитми. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва иза кара'тал Куръана җәгальна бәйнәкә ва бәйнәлләзина ла юъминуна бил ахирати хиҗабан мәстура." Без ди, Әгәр дә син Коръән укысаң, ди, без синең арага, ди, һәм сине тыңлаучы, ахирәт көненә ышанмаган кешеләр арасына без, ди, хиҗаб, пәрдә ясап куйдык, ди, пәрдә ике арада. Берничек тә үтә алмый аларга. Шуңа күрә гаҗәпләнергә юк. Аллаһ Тәгалә әгәр томалаган булса, Гарәпчә укысаң да һәм гарәпчәсен укып сөйләсәң дә бернинди дә мәгънә юк. Хәтта җәмәгать менә сөйлисең кайбер кешеләргә, мәҗлестә булсын, башка җирләрдә, менә шушындый күренеп тора, как теге, как горох об стенку диләр бит урыслар, әйме, менә шундый таш, каменное лицо урыс әйтмешли. Бер нәрсә ул юк анарда, абсолютно бер нәрсә дә юк. Үтеп кергәнен аны сизмисең бөтенләй. Ә кайберсенең инде хәтта нишли башлый? Котыра башлый. Коръән сүзен кабул итә алмый. Шундый, ничек дип ала, шундый, шундый антитела Коръәнгә каршы. Шундый ул котырына башлый хәтта. Ул нишләргә белми. Ул монда да сәгатенә дә караган була, дигәндә дә карый аннары. Менә урынында утырып тора алмый ул. Шифа җәмәгать мөмин мөселманнарга. Чөнки Аллаһ Тәгалә аларның күңелләрен терелтә Коръән белән. Ә исерткечтә шифа юк. Хәтта кешеләр аны эчкәннән соң рәхәтлек сизсәләр дә, наркоманнар да рәхәтләнеп китә бит инде, шулай бит? Аракы эчкәч рәхәтләнеп китәләр. Тәмәке тарткач та тынычланам дип әйтәләр. Башка әйберләр белән дә, шушындый харам әйберләр белән, шун бүтән әйберләр дә бар. Шушының белән тынычланам дип әйтәләр, ләкин Аллаһ Тәгалә о аны тынычлык булса харам кылмаган булыр иде, ул әйберләрдә тынычлык булса. Бар тынычлану бар, тынычлану бар. Бар исерү. Исерү. Әйе, онытылу. Ул вакытлыча, исерү ул онытылу. Ә тынычлык ул гел. Ул дәвам итә тынычлык. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә э, аны харам кылган катгый рәвештә. Мә әскәра кәсируху фәкалилуху харам дип пәйгамбәребез әйтә. Әгәр бер әйбернең күбе исертсә ди, аракының бер бер ике тамчы авызыңа тамыздың, исермисең, әй бит. Яки күбрәк эчтең икән, кеше исерде, все, ул харам ди. Нәрсә генә булмасын. Шуңа күрә бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм анда әгәр дә исерткечнең исемнәрен әйткән булса, менә бу бусы харам, бусы харам дип әйме? Хәзер заманнар хәзер үзгәргәч, аның исемнәре үзгәргәч, ә ул бит хадискә туры килми, анда бөтенләй бүтән төрле исем дип әйткән булырлар иде, әй бит. Ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм инде кырт кисеп нокта куйган, бөтен әйбер харам ди. Бөтен исерткеч, исертә торган әйбер бөтенесе харам ди. Ан димәк, мөселманнар, мөселманнар аны кабул итәләр. Ә нинди, кайбер кешеләр әйтәләр, ә мин Коръәнне укып чыктым ди, әле бит шушылай бәхәскә керәләр. Коръәнне укып чыктым, мин ди, анда ди, мин ди, Коръәндә ди, харам дигән әйберне тапмадым ди. Анда ди, мин укыдым ди, анда файдасы бар дип әйткән әле ди. Нигә файдасы бар? Андый сүз бармы, юкмы? Нишләп булмасын? Бар. Әзерәк бар. Бар. Файдасы бар дип әйткән. Әйме. Аннары икенчесендә карыйсың, э, Ниса сүрәсендә. Аллаһ Тәгалә әйтә, э, исерек хәлдә намаз укымагыз дигән. Исерек хәлдә намаз укымагыз. Үзегезнең нәрсә сөйләгәнегезне аңламаган рәвештә Телегез бәйләнә икән, намаз укымагыз ди. Нәрсә дигән сүз бу? Арак эчсәгез ярый дигән сүз бит инде, әй бит. Э, шушыны укыган ул. Э, аннары соң өченчесен инде завершающий запрет турында ансын укымаган. Ансын укымаган. Күрмәгән мин дә әле, күрергә теләмәгәнме. Ләкин укыган да тынычланган. Э, тегеләрне укыган да тынычланган. Чөнки җәмәгать һәрбер кеше э, үзе нәрсәне ярата, харам булган әйбер булса да, харам булса да, ул эзли берәр кеше харам түгел дип әйтмәс микән ди. Шулай дип эзли. Менә бер кеше бар иде, никах укырга дип килделәр ди. Егет христиан динендә, Безнең халык урыс дип әйтә бит инде, әйме? Татар кызын тотып килгән инде. Ул мөселман бит инде. Татар булгач мөселман. Мин сезгә никах укымыйм, дигән инде. Бу хәзрәт, никах укымыйм. Укы дип әйтә. Ну, акча да бирәләр инде. Укыган өчен укы гына. Юк, ярамый, Аллаһ Тәгалә бит инде. Мөселман кызларына, христиан егетләренә, яһүдләргә бит кияүгә чыгуны тыйган бит инде. Киресенчә ярый, мөселман егетләре христиан кызларын ала ала. Ну, анда да нюанслар бар инде, бар инде барыбер. Галимнәр арасында. Укымыйм дип әйтте, әйттем ди. Бу егет аннары соң ачуланып чыгып китте ди, кызны тотты да ди. Әйдә, пошли, мы найдем, кто нам прочитает никах дип әйтте ди. Найдем. Бу хәзрәт әйтә, я уверен ди, что они найдут ди. Шулай бит? Нәрсә теге бер бабай Алып чыгалар да инде. Әйдә, безгә никах укы. Аның китабы бар, теге никах укый торган хөтбә. Күп кеше уйлый, никах уку дигәч, хөтбә дип уйлый җәмәгать. Хөтбә. Менә хөтбә гарәпчә укыды. Мәсәлән, тасың да мәсәлән, э, анарга барыбер нәрсә укый ул гарәп телендә. Бәлки ул хадис кенә укый торгандыр, әйе. Ләкин Никах ул э, ни түгел, нәрсәле. Ул текст түгел. Коръән уку, менә укып битеңне сыпырсаң, никах укыды дип әйтәләр. Юк, җәмәгать, ул никах түгел бит. Аның шартлары бар аның. Ул ул алдым, бирдем генә дә түгел, аның бит шартлары бар. Бу мин ди, инанам ди, иманым камил ди, ул ди, табачак ди, һәм ул тапкан да, тапкан да. Аңа нәрсә, язып бирә дә теге бер бабай. Лә иләһә иллаллаһны әйт әле, улым. Ул аны әйтә, ник әйтмәсен ул аны? Никах укыйлар бит анарга. Ул аны аңлап әйтми. Шуңа күрә җәмәгать э, кеше үзе теләгәнне эзләп йөри, үзе теләгәнне ишетергә. Шундый хәзрәтләрне таба. Мондагы хәзрәттән сорый, мондагы хәзрәттән сорый. Килешми, килешми. Чөнки ул аныңча әйтмәде. Ул бара нигә? Чистайга. Анда җавап алмаса, үзе теләгәнчә, ул бара Казанга. Ул шулай эзләп йөри, эзләп йөри. Ләкин бу нәрсә дип атала? Нәфесеңә иярү дип атала. Нәфескә ияргәннәрне Аллаһ Тәгалә адашканнар ди. Менә шуңа күрә исерткеч мәсьәләсендә дә анда бернинди дә нәфескә, һавага иярү булырга тиешле түгел. Врачлар советовать итә дип тә әйтмә, ул бит файдалы дип әйтмә, файдалы түгел, файдалы түгел. Мәсәлән, тагы бер кыйсса, бер мөселман э, бер священник янына барган. Кунакка инде хәлен белергәме? Виноград чыгарган да, виноградны мөселман ашаган. Аннары чыгарган вино, виноны мөселман эчми, бу харам. Вино, вино, виноград. Шулай, виноградтан ясалган. Сез гаҗәпләнәм мин сезгә, ди. Виноградны ашыйсыз, ди, ә виноны эчмисез, ди. Виноградтан ясалган, ди. Ничек ди, монарга әйтер, ничек җавап бирәсең? Бу мөселман әйтә, синең хатының бармы, ди. Бар, ди. Чакыр әле. Э, кызың бармы? Кызым да бар, ди. Чакыра кызын. Хатының сиңа хәләлме, ди. Сиңа хәләлме? Хәләл, ди. Ә, яра, ә кызың хәләлме сиңа, ди. Ягъни кызың белән мөнәсәбәткә керергә. Хәләлме? Юк, харам ди. Ярамый, запрещено. Ничек инде ди кызың белән. Ни кызың бит ди, синең хатыныңнан яралган. Ди. Менә хикмәт дигән әйбер бар, хикмәт. Менә шушындый хикмәтне куллана белергә кирәк. Ул хикмәтле сүз, мудрость дигән сүз бит инде ул, мудрость. Син аны кемнән ишетсәң дә кабул ит. Нәрсәгә мин синең бер попның сүзен сөйләп утырырга тиеш димә. Поп хикмәтле сүз әйтергә мөмкин. Яки мөселман, э, берәр мөселман кеше, яки мөселман булмаган кеше дә хикмәтле сүз әйтергә мөмкин. Син аны ал. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Әл-кәлимәтул хикмәт э, хикмәти даллатул муъмин. Муъмин кешенең югалткан әйбере бар ди, югалткан әйбер. Менә ул аны ди, каян тапса шуннан алырга тиеш ди, хикмәтле сүзне ди. Мудрое слово, изречение. Кем берәр философ әйткән булсын, берәр нинди, бер мәҗүси әйткән булсын, ләкин хикмәтле сүзне ал. Менә җәмәгать, теге христианның, не попның исе китә, чыннан да, кызы ана, анардан яралган бит инде. Анардан яралган. Бу виноград белән вино, вино, виноны э, чагыштырды бит инде. Виноград хәләл, ә вино харам. Менә менә шушындый мисалда аңлатырга кирәк. Кайвакытта яртышар сәгать бәхәсләшеп утырырга мөмкин, ә кайвакытта бер 5 э, секундта э, әйтергә мөмкин, кырт иттереп бер дәлил. Шулай бит? Ә дәлил, менә җәмәгать, э, исебездә калдырыйк, әгәр дә исерткеч турында, әгәр дә э, сорасалар, Коръәндә исерткеч турында өч төрле аят бар. Өч аят. Өч аят. Аның беренчесе Бакара сүрәсенең 219 нчы аяте. Бакара сүрәсенең 219 нчы аяте. Икенчесе Ниса сүрәсе 43 нче аят. Һәм Маида сүрәсе ул 90 нчы аять һәм 91 дә китә әле анда. Менә бу менә монысында 219 нчы аятьтә 219 нчы аятьтә аны инде әйдәгез узыйк әле. Кирәк бит инде, әй бит. Узырга кирәк. Э, аңнарга, тыңлаучыларыбызга да ул бик файдалы булыр. 219 нчы аять. Менә нәрсә дип башлана ул? Ясәлүнәкә анил хамри вәл мәйсир. Синнән сорашалар хамр турында һәм отыш уеннары турында. Хамр ул исерткеч, мәйсир, мәйсир ул отыш уеннары турында сорашалар. Ягъни азарт. Азартка кертә торган, мәсәлән, бер тапкыр лотерея билетын алдың, отмадың, икенчесен алдың, отмадың, һаман котырта сине теге шайтан, бусын алсаң отасың ди. Теге шушындый 5 э, сум сала торган автоматлар да бар. Саласың да саласың, саласың да саласың. Күпме салганыңны да белмисең хәзер. Теге уенчыкны аласы килә. Менә бу җәмәгать бу шушындый э, әйбер, харам әйбер. Синнән сорыйлар шул ике әйбер хакында, ди. Кул фихимә исмун кәбир. Бу ике әйбердә, ди, исм, исм дигән сүз сә хәрефе белән. Исмун ул гөнаһ. Ул әйберләрдә, ди, зур гөнаһ бар, дип әйтте. Вә мәнафиу линнаси һәм кешеләргә, ди, аларның файдалары бар. Ягъни файда күрәләр, ди, анардан, ди. Үзләренчә Анардан файда күрәләр дигән сүз. Ягъни Аллаһ Тәгалә аларга шушылардан файда сату аркасында, кемдер отыш уены уйната, кемдер уйный да ота, файда бит инде, әйме? Ләкин ул аның файдасына караганда аның зыяны күбрәк. Сез уйлыйсыз аны файда диеп, ләкин ул ди сезгә ул ди берни файдасыз, бәрәкәтсез, куркыныч әйбер. Вә мәнафигу линнас. Менә шуннан чыгып әйтәләр. Аның файдалары, кешеләргә файдалары бар дип әйт. Менә кеше исерде, эчте, юк әзрәк онытылып торды. Ул аны уйлый файда дип. Вә исмухума ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Шушы ике әйбернең ди гөнаһысы ди, әкбару мин нәфгыһима. Аларның файдасына караганда ди, гөнаһысы ди бик зур ди. Иң зур ди. Менә без шушы урында туктыйбыз. Аның дәвамы бар әле. Нәрсә садака бирү турында сорыйлар дип. Димәк, 219 аять. Нәрсә синнән сорашалар? Аллаһ Тәгалә харам кылдымы? Кылды. Әй, кылмады. Юк, юк, харам харам кылмады. Э, нәрсә ди? Бик каты зур ди гөнаһысы ди, файдасына караганда ди. Һәм моны бит җәмәгать аракы эчә торган, исерткеч эчә торган э, мөселманнар моны ишеткәннән соң, моны ишеткәннән соң аракы эчүдән тыела башлыйлар. Нәрсә дип әйтте чөнки Аллаһ Тәгалә? Чөнки ди, чөнки ди гөнаһысы зур ди. Гөнаһысы зур ди. Зыяны димәгән, гөнаһысы зур ди. Гөнаһысы зур. Һәм аннары икенче исерткеч турында нинди ничәнче аят? Ниса сүрәсе? 43-нче. 43-нче аят. Эзләп карагыз аннары соң кайтканнан соң. Ул бик озын аят, бик озын түгел, озын аят, бер 3, 4, 5 юллык аят ул. Я әйюһәлләзина аману дип башлана. Эй мөэмин мөселманнар, эй Аллаһыга ышанучылар ди, Лә тәкърабус салата ва әнтум сукара. Намазга якын килмәгез, якын бармагыз. Ва әнтум сукара. Исергән хәлегездә ди, исерек хәлегездә якын бармагыз. Хәтта тәгъләму ма тәкулун. Үзегезнең нәрсә сөйләгәнегезне чамаламый торып. Менә бу шул, шул урында бетә. Әле аять дәвам итә үзе. Һәм шулай ук инде аннары соң э, анда госелләнү турында китә инде алга таба. Качан тәһарәт бозыла һәм тәяммум аяте дә шушында. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? намазга якын бармагыз, якын килмәгез, үзегезнең нәрсә сөйләгәнегезне белмәс дәрәҗәдә исергән булсагыз, ди. Әле анда да әз генә теге башың эшләсә, башың эшләсә, намаз укырга ярый дигән сүз. Рөхсәт бар. Ләкин галимнәр тарафыннан әйтелә. Бу аять, менә бусы, э, аннулированный дип әйтәләр. Ләкин шул ук вакытта бу аннулированный аять тә түгел. Чөнки кеше исерткеч белән генә исермәскә мөмкин. Әйе. Мәсәлән, сиңа әзрәк тоттылар да, мәсәлән, наркотик кададылар. Мәҗбүр иттереп, әйме? Наркотик кададылар. Яки Сиңа бәлки көчле аракы эчергәннәрдер. Булырга мөмкинме шулай? Булырга мөмкин. Һәм син намаз укучы кеше, намаз вакыты җитте, намаз укырга кирәк. Ә синең белмисең син. Син теге неадекватный. Шулай бит. Намаз укыма бу мондый вакытта. Һәм шулай ук, мәсәлән, исерергә мөмкин төтен белән, газ белән исерергә мөмкин. Аллаһ Тәгалә бит нәрсә дигән? Эчкән хәлегездә димәгән, исерек хәлегездә дигән. Шулай бит? Менә ва антум сукара, сукара ул исерек дигән. Исерек, исергән хәлегездә намаз укымагыз ди. Һәм җәмәгать менә шушы аят иңгәч, шушы Ниса сүрәсендәге 43 аят иңгәч, мөселманнар исерткеч эчүне тагын әзәйтәләр. Әйе, бетермиләр. Ничек? Алар ястү намазын укугач эчә торган булганнар. Күз алдына китерегез. Ястү намазын укыйлар да һәм төне буе иртәнге намазга хәтле йоклагач айныйлар, шулай бит? Айныйсың инде баш. Төне буе эчеп Сезне камерага төшерәләр. Камерага төшергәнне онытмагыз. Ләкин җәмәгать төне буе менә эчәләр кешеләр, э, иртә э, кич белән эчәләр, төне буе йоклыйлар һәм э, үзләре әйтәләр, как огурчик иртә белән мин ди. Алар инде теге әйтмим, төне буе эчеп чыкмаганнар бит инде алар. Дөрес, төне буе эчсәң, ул вакытта айнымаска да мөмкинсең. Әле ычкынырга да мөмкинсең, шулай бит. Ләкин алар эчкәннәр дә инде, аннан соң иртәнге намазга хәтле алар инде айныганнар. Һәм ул вакытта аракыны нәрсәдән ясаганнар инде исерткечне? Хөрмәдән ясаганнар, арпадан ясаганнар. Төрлечә булган инде. Аны гарәпләр бик нык эчә торган халык булган. Бик нык эчә торган. Монда җәмәгать туры менә хикмәт турында сүз чыкты бит инде. Шундый исерткечкә бик нык ияләнгән э, кешеләргә кырт кисеп э, кырт кисеп Аллаһ Тәгалә шундый харам кылмаган. Шундый теге, чтобы менә шулай сразу теге кисеп ыргытып авыр булмасын өчен әкрен-әкрен генә кешегә дә ислам диненә өндәгән вакытта, дингә китергән вакытта әкрен генә матур гына хикмәт белән аңлату турында монда Аллаһ Тәгалә ул болай гына түгел. Аллаһ Тәгалә аңлатырга тырыша, э, тиз генә бөгеп булмаганны, әкрен генә, әкрен генә аңлатырга кирәк икәнлеген аңлата шушылай. Күрәсеңме? Шуннан соң инде исерек хәлдә намаз укымыйлар, просто исерек хәлдә намаз укымый. Әйбәт бит инде, әйме? Әйбәт, яхшы. Ләкин бер э, случай була инде шушындый, урысча әйткәндә, э, бик каты эчәләр дә, эчү мәҗлесендә кызып китеп, Кызып китеп, берсенең башына теге ит ашаганнар. Ит ашыйлар да, дөянең сөягеме инде шул зур сөяк белән, икенчесенең башына кундыра берсе шул сөяк белән. Ул бит инде сөяк теге кувалда белән кундырган кебек бит инде. Аның башы ярылып, шулай китә дә инде кан агып, һәм шуннан соң жалоба пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Һәм, һәм шул вакытта инде, шул вакыт ук түгел, шунда Аллаһ Тәгалә инде өченче аятны иңдерә, ансы Маида сүрәсе. Маида сүрәсенең 90 аяты. Менә монда Аллаһ Тәгалә ике аяттә 90, 90 һәм 91 аятьтә катгый рәвештә тыя. Катгый рәвештә тыя. Я әйюһәлләзина аману ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Нәрсә дигән сүз? Я әйюһәлләзина аману? Иман китергән кешеләр. Эй, мөмин Ышанучылар, Аллаһ Тәгаләгә ышанучылар ди. Дөреслектә иннәмәл хамру ди, иннәмә ассызыклый торган, каты басым ясый торган әйбер. Иннәмәл хамру дөреслектә исерткеч ди, хамру башны, акылны томалый торган әйбер булганга күрә. Вәл мәйсиру, нәрсә ул мәйсир? Һәм мәйсир отышлы уеннар. Вәл ансабу, вәл ансабу сыннарга табыну, төрле сыннарга табыну. Вәл әзләму һәм гадание, гадание по стрелам, гадание по стрелам. М? Ничек әзләм? Вәл әзләм. Ансын язып тормагыз инде. Коръәннән карап үзегез карарсыз, 90 нчы аят. Вәл әзләму, әл әзләм ул ырымланган уклар. Берәр нәрсә эшләргә теләсәләр, укларны сала торган булганнар да һәм эшләргәме, эшләмәскәме, шунда тартып чыгаралар да, шушылай гына гадать итә торган булганнар инде. Ягъни бу нәрсә гадание дип атала, гадание. Карагыз. Отыш уеннары зур гөнаһ. Исерткеч зур гөнаһ. Сыннарга табыну зур гөнаһ, кешене диннән чыгара торган. Вәл әзләму һәм нәрсә? Ырымланган, ырым, ырымнар, ырымнар, гадание, гадание, күрәзәчелек кылу, күрәзәчелек кылу белән бергә бер рәттән шушы әйберләрне тезеп китә Аллаһ Тәгалә. Шушы зур гөнаһлар белән бергә. Нәрсә ди? Риҗсун мин гамәли шайтан. Риҗс, риҗс. Ул нәҗес ди, нәҗес. Нәҗес бик пычрак эш. Шайтан гамәлләреннән ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ул шайтан гамәле ди. Шайтан сезне шушының белән ди алдап түбәнлеккә төшереп юкка чыгара торган әйберләр ди. Исерткеч эчәсең, юкка чыгасың. Отыш уены уйныйсың, берсе не уйнаган шундый отыш уены, именно лотерей, лотерей түгел, нәрсә, картага. Оттырган хатынын, беләсезме? Не, кинода гына квартираларын оттыралар, машиналарын оттыралар. Берсе куйган хатынын. Нәрсә бу? Бу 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 ул кеше кешелек дип әйтеп булмый бит инде. Вәл мәйсир отыш уеннары, вәл ансабу э, сыннарга табыну, вәл әзләму күрәзәчелек. Күрәзәчегә барма, башыңа бәла алма. Э, күрәзәчегә бардың, ха, бер цыган хатыны туктатты. Дай погадаю, ди, ха, учыңа карап, сиңа нәрсә булганын әйтә. Берсен әйтә, син 50 яшеңдә үләсең. Дип әйткән. Бу хәзер бу кешегә, мәсәлән, 45 яшь. Хәзер 5 ел буе нәрсә эшли ул? Җәфаланып яши, ха, 50-дә ничек үлермен икән ди. Шулай иттереп, куркып яши ул. Аллаһ Тәгалә аны кирәксә әйтер иде. Һәм алар бит инде, тем более, шарлатаннар, алар бер нәрсә дә белми. Аллаһ Тәгалә белмиләр ди. Аллаһ Тәгалә әйтә Сөләйман галәйһиссәламнең җеннәре хакында. Сөләйман галәйһиссәлам тәхетендә утырган килеш үлгән, таякка таянып, карап торган, черемәгән, нитмәгән, аумаган. Җеннәр хезмәт итә анарга. Авыр эштә эшлиләр җеннәр. Үлгән хуҗаларының үлгәнлекләрен белмичә, бер ел эшләгәннәр. Бер ел. Җеннәр. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә ләү кәну ягъләмунәл гайбә мә ләбису алар ди, әгәр дә ди яшерен әйберләрне белә торган булсалар ди, алар бер ел буе азапланып ди, каты эштә эшләмәгән булырлар иде ди. Каян беләләр? Таягын корт ашый да, э, таяк авып китә, гөрселдәп Сөләйман алейһиссәлам ава, шушында үлде дип качалар шунда гына. Димәк, күрәзәчелек бөтенесе шайтан эше. Фәҗтәнибуху ләалләкум туфлихун. Аллаһ Тәгалә әйтә, нәрсә ди? Тыю, тыелган икәнлеген белгертеп, фәҗтәнибуху ди. Анарга якын килмәгез ди. Бу харам дигән сүзме, юкмы? Якын килмәгез бөтенләй ди. Ләгалләкум туфлихун. Сез, бәлки сез ди, э, бәхетле булырсыз ди, котылырсыз ди. Шушы әйберләрдән ди, саклансагыз ди, шаять ки, может быть, вы Э, спасетесь дип әйтә инде. Менә шушылай. Сез бәхеткә ирешерсез, сезнең бәхетегез шунда ди. Чыннан да кеше шунардан котылса, әй бит, тормышы җайланып китә менә шушы әйберләрдән котылса. Бу 90 нчы аять. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, нәрсә өчен харам кылынганлыгын әйтеп китә. Иннәмә юриду шайтану әй юкига бәйнәкумул гадәвәтә вәл багда фил хамри вәл мәйсир. Дөреслектә шайтан сезнең араларыгызга, ди, кешеләр арасында бер-берсенә Гаиләдә булса, хатыннар, балалар, ирләр арасында, күршеләр белән, дуслар белән, производствода. Менә эчкән кешене тоталармы нидә производствода? Тотмыйлар, увольнять итәләр. Нефтяник булсын, башка җирдә булсын, чөнки ул представляет опасность. Шулай бит? Әгәр дә ГАИ туктатса, эчкән кеше, ул преступник. Менә элек э, Советлар Союзы вакытында шундый табличка бар иде. Пьяный за рулем преступник дип язган, яза торган. Хәзер андый юк. Преступник. Чөнки ул преступник чыннан да ул таптатып үтерергә мөмкин, бәреп үтерергә мөмкин. Ул чөнки неадекватный кеше. Ул акылсыз. Ул преступник. Ә монда ничек? Руль артында эчеп утырсаң да ярый, ләкин кабызып чыгып китәргә ярамый. Ә эчкәннән соң ул кабызып китә алмыймыни ул аны? Китә ала бит, шулай бит. Күрәсезме, монда э, өеңдә утырып эч, андый запрет юк, дәүләт законы. Ләкин Аллаһ Тәгалә андый бәхетсезлек килеп чыкмасын өчен нәрсә эшләгән, сразу төбеннән кисеп алган ул. Бу идеальный, камил булган закон, Аллаһ Тәгаләнең законы. Ул әйтмәгән. Менә бу очракларда эчәргә ярый, бу очракларда ярамый дип. Әйтмәгән. Ярамый, бетте. Шайтан сезнең араларыгызга ди дошманлыкны салырга тели ди. Вәл бәгъда һәм ачуны салырга тели ди. Аракы эчкән кеше ачуланып, нәрсә эшләгәнен белмичә, Үтерергә дә мөмкин, төрле-төрле рәвештә, сугып та, чәнчеп тә, суеп та. Һәм ачуланып китеп, анда исерек, тегесе моның хатынын килеп кочаклый, аннары тегесе аның барып кочаклый, туйларда, аннары соң әйтә, син нәрсә минем хатынга бәйләндең, ди, һуң китәрәләр сугышып. И шуннан дошманлык бит инде, дошманлык. Күрәсең, Аллаһ Тәгалә Цирроз печени була димәгән, Аллаһ Тәгалә сезнең давлениегез күтәрелә димәгән һәм башкалар димәгән. Э, монда сәламәтлек турында әйтми Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә харам кылган менә шушындый сезнең социальный, бытовой менә шушындый әйберләрдә сезне ди шайтан ди, сезнең арагызга салырга тели ди дошманлыкны һәм ачуны ди, ачу. Фил хамри вәл мәйсир, нәрсәдә ди? Исерткечтә һәм отыш уеннары уйнауда ди. Шушы ике әйбердә. Отыш уеннары, менә кара-каршы утырып уйныйлар. Тегесе нәрсә, дуракка уйныйлар бит инде. Ха бу гел дурак бит инде хәзер. Тегесе ота, һаман тегесе ота, бусы һаман дурак, һаман. Бу нәрсә? Бу хәзер үзен бит нәрсә эшли? Кимсетә. И малсыз калу бер хәл, аннары ул нәрсә белән яши башлый? Үч алу. Моны үч алырга кирәк, ничек кенә булса да, дип. Һәм ул кеше үтерешенә китерә аннарысын. Шуңа күрә күрәсең, 1400 елдан артык элек иңгән Коръәндә Аллаһы Тәгалә бүгенгесе көндә дә актуаль булган э, әйберне безгә һаман менә шушы э, законнарны Аллаһы Тәгалә безгә тәкъдим итә. Шушының буенча яшәгез ди. Тормышларыгыз камил булыр, ди. Ну, шушыны кабул иткән очракта гына, кабул итеп, шуның белән гамәл кылган очракта гына адәм баласы ның тормышы җайлана һәм камилләшә. Һәм нәрсә эшләргә тели шайтан ди? Ва ясуддакум ан зикриллаһи ва анис сала. Һәм сезне ди шайтан ди Аллаһы Тәгаләне зикер итүдән, ди, сезне тыймакчы була, ди, читләштермәкче була, ди. Аллаһны искә алуны исерек кеше, исерек кеше Аллаһы Тәгаләне зикер итә алмый. Чөнки, менә пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә, саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Әгәр дә бер кеше, ди, эчкән хәлендә бу дөньядан китсә, ул нәрсә? Имансыз. китә ди. Сыннарга табынучы кебек ди. Сыннарга табынучы идолопоклонник кебек санала ди. Әгәр бу дөньядан исерек хәлдә китсә. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, андый кешегә имам җеназа намазы укымыйча, әгәр дә ул инде мөселман булса инде, мөселман дип яшәгән булса, анарга кемдер укый инде, кемдер укый, ләкин имам укымыйча бу эшнең ярамаган эш икәнлеген күрсәтер өчен. Ан зикрилләһи вә анис салә һәм аерым әйтә, намаздан сезне тыймакчы була ди. Чөнки ул кешенең инде намазда анда бөтенләй кайгысы калмый. Ә намазны ташлаганнан соң нәрсә? Аракы эчкәч, намазны ташлагач нәрсә эшли кеше? Ул инде кеше диннән чыгып китәргә мөмкин бөтенләй. Чөнки намаз белән намаз белән кешенең кеше дингә яки керә, яки чыга. Намазны ташлап чыга, намаз, намаз белән керә. Ас-салату гыймадуддин дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Намаз ул диннең ди терәге ди, терәге, терәп тора торган әйбер. Нигезе. Әгәр ул терәк булса, бөтен дин юкка чыга бетте. Аллаһ Тәгалә әйтә бу аятның ахырында: "Фәһәл әнтум мунтахун?" Тыелмассызмы икән бу әйберләрдән ди. Ягъни, кайчан тыелырсыз? Шулай иттереп, Аллаһ Тәгалә менә шушы ике аятьтә бу инде катгый рәвештә исерткечне тыя торган ике аят. Димәк, 90 һәм 91 аятларда. Димәк, әгәр дә кешеләр белән без очрашкан вакытта Каясың анда харам димәгән бит дип әйтеп, сөйләнә торган булсалар, бәхәскә керешсәләр, менә мин укыдым, анда анда файдасы бар дип әйткән, анда укыдым, исерек хәлдә генә укымагыз дип әйткән дип. Һәм монда да ачыктан-ачык харам дип әйтмәгән бит дип әйтеп әйтсә, менә бу аятларны китерәбез. Нәрсә дип? Фәҗтәнибуху, анардан читләшегез. Читләшегез дигән әйбер нәрсә була? Аллаһ Тәгалә бит әйтә, Фәҗтәнибу риҗсән минәл әүсәни вәҗтәнибу кауля зур. Бүтән аятларда сыннарга табынудан читләшегез һәм ялганга, ялган әйбергә шаһит булудан сакланыгыз, читләшегез дигән. Ничек, нәрсә була соң ул? Ягъни харам булмыймыни? Катгый рәвештә ул харам. Читләшегез. Менә Аллаһ Тәгалә зина турында мәсәлән әйтә. Ничек дип әйтә? Зина кылмагыз димәгән. Вә лә тәкърабуз-зина дигән. Зинага якын килмәгез, ди, якын. Ягъни, якын килмәгез дигән сүз нәрсә була? Аның сәбәпләренә керешә күрмәгез, ди. Баштан чөнки сәбәпләре бар. Сәбәпләрен эшләсәң, аннарысын инде аннарысын якынаерга мөмкинсең. Шуңа күрә аның сәбәпләренә керешмәгез. Менә бу җәмәгать Конкретно, категорически, катгый рәвештә тыя торган аять, Маидә сүрәсенең 90 нчы һәм 91 нче аятлары. Менә шул, җәмәгать, бу хәдис һәм инде бу аятларны сезнең игътибарыгызга тәкъдим итмәкче булдым инде. Димәк, бу хәдис э, Эчемлекнең төрләре турында бит инде сораган Әбу Муса әл-Әшгари пәйгамбәребездән. Нинди эчемлекләр соң ул дип сорагач, исемнәрен әйтә инде. Берсе нинди эчемлек ди? Балдан ясалган, икенчесе арпадан ясалган ди. Һәм пәйгамбәребез кырт кисеп әйтә, әллә нәрсә анда буталып йөрмәгез, исемнәрен карап, нитеп, нәрсәдән ясалган, нәрсәдән ясалган булса да ди, бөтен исерткеч харам ди. Ягъни исертә торган әйбер булса, ул харам. Монда инде шул җәмәгать наркотиклар да керә, төрле гашишлар да керә, исертә торган бөтен наркотический веществолар бөтенесе керә шушында, исерткечкә керә. Шул субханак Аллаһумма ва бихамдик ашһаду ан ла илаһа илля ант настагъфирука ва натубу.